Исәнмесез? Эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Соңгы кыңгырау шыңын беренче имтиханнар алыштыра. Бөгелмә мәктәпләренең берсендә татар теле һәм әдәбияты класслары шагыйрь язучы исемнәрен йөртә башлады. Әлмәттә 2 районны городки уены берләштерде. Ознакай районы һәм шәһәре мәктәпләрендә соңгы кыңгырау шыңлады. Күңелле дә шул ук вакытта Ямансуда булган чарада 9-11 сыйныф укучылары, аларның әти-әниләре, укытучылар, район җитәкчелеге катнашты. Бәйрәм тантанасын безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Соңгы кыңгырау шыңы, меңнәрчә йөрәкләрне җилкетеп, шул ук вакытта моңсуландырып шыңлаган соңгы кыңгырау шыңы. Кеше күңелендә мәңгегә саклана торган мәктәп белән сабуллашу көне бу. Укучыларда, әти-әниләр һәм укытучылар да дулкынландыру хисләре кичерә торган истәлекле көн бу. Быел да башка еллардагы шикелле соңгы кыңгырау бәйрәме районның барлык мәктәпләрендә дә узды. Тантаналы чара белән котлап район башлыгы Марсель Шәйдуллин чыгарылыш сыйныф укучыларына, әти-әниләргә, укытучыларга нәсихәт белән изге теләкләрен юллады. Быел мәктәпне 11 сыйныфтан 212 укучы тәмамлый. Аларның һәр кайсысы өчен бу минутлар өлгергәнлек, балалыктан зур тормышка аяк басу чоры. Әти-әниләргә, укытучыларга бик зур рәхмәт әйтәбез. Аларның тырышлыгы безгә кергәндер инде. Укытучылар өчен дә аеруча җаваплы көннәр бу. Бер яклап караганда алар укучыларына канат куеп очарга әзерләсә, икенче яктан балаларны зур сынаулар көтә. Балаларга беренче чиратта сәламәтлек, шул вакытта ата-аналары да сәламәт булып, аларга поддержка булсыннар. Һәм бүгенге көндә әле соңгы кыңгырау булганлыктан әллә ниләр теләмәсәк дә иң беренче, иң зур теләк аларга шушы экзаменнарны уңышлы биреп чыгулары. Тантаналар һәр мәктәптә дә оешкан төстә узды. Котлаулар, тәбрикләүләр, үгет-нәсихәтләр, изге теләкләр күп булды. Бүгенге бәйрәмдә укытучылар, укучылар белән бергә, килгән кунаклар белән бергә әти-әниләр дә катнаша. Һәм алар балаларга теләкләр телиләр, укытучыларга рәхмәт сүзләрен җиткерәләр. Беренче урында шушы мәктәпне тәмамлады. Менә шушы укытучыларыбыз, безнең беренче укытучыларыбыз балаларга белем биреп, сабырлык күрсәтеп, олы юлга чыгаралар, тормыш юлына чыгаралар. Аларның шушы укытучылар белән ничек уңганнар, киләчәктә дә шундый ук уңышлар телибез балаларга. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйләҗева сүзләренә караганда, Ознакай мәктәпләрендә белем нәтиҗәләре яхшы. 11 сыйныфтан 27 укучы укудагы аерым уңышлары өчен медаленә, 9 сыйныфтан 55 укучы бик яхшы билге аттестатына ирешүе көтелә. Алда имтиханнар, чыгарылыш сыйныфы укучыларына уңышлар һәм ак юллар теләп калабыз. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Раз, два, три! Бүген 9 сыйныф укучылары өчен төп дәүләт имтиханы старт алды. 16 мәктәп базасында колабыз укучылары биология фәненнән имтихан тотты. Информатиканы сайлаган балаларны сынаулар 30 майда көтә. Аннан соң рус теле һәм математика, география буенча имтихан булачак. Җәмгыять белеме һәм химия буенча имтиханнар 17 июньдә узачак. 11 сыйныф укучылары бердәм дәүләт имтиханын 26 майда тапшыра башлаячак. Бу көнне география, әдәбият һәм химия буенча имтиханнар узачак. 29 май рус теле, 1 июнь төп һәм профильле дәрәҗәдәге математика, 5 июнь тарих, физика, 8 июнь җәмгыять белеме, 13, 16 һәм 17 июньдә биология һәм чит телләр, 19-20 июньдә 11 сыйныф укучылары информатика һәм мәгълүмати коммуникацион технологияләр буенча бердәм дәүләт имтиханын тапшырачаклар. Әлегә балалар соңгы кыңгырауны билгеләп үтә. Беренче мәктәпне тәмамлаучыларга Татнефть компаниясе Әлмәт иҗтимагый үзәгендә истә калырлык бәйрәм оештырган иде. Аны Рәдифә Ногманова күреп кайтты. Бүген Әлмәт иҗтимагый үзәгенең төп кунаклары беренче мәктәпне тәмамлаучы 9 һәм 11 сыйныф укучылары. Алар өчен биредә махсус концерт программасы һәм күңелле чаралар оештырылды. Әлмәтнең иң борынгы саналган мәктәбен быел 14-11 сыйныф укучысы тәмамлый. 9 сыйныфта белем алучыларның санын 3 параллельгә 68 кеше тәшкил итә. Соңгыларның күпләре әле сайлау алдында торса да, бүген барысы да соңгы кыңгырау тавышына хисләрен тыеп тора алмый. Күзләрендә ачкан, күңелләрендә укытучыларына рәхмәт сүзләре. Мин аларга
сау сәламәтлек телим һәм уңышлар телим. Своим учителям я хочу пожелать всего самого хорошего. Хочу поблагодарить за то, что они меня учили все 9 лет, были рядом. Вот, всячески помогали. Своим одноклассникам хочу пожелать хорошо, приятно провести это время и чтобы у них остались хорошие воспоминания со школы. Какие счастливые ребята! Диана белән Сәгъдия 9-нчы Б сыйныфы укучылары башка сыйныфташлары кебек үк алар да бүген игътибар үзәгендә. Иҗтимагый үзәк түренә чыкканда алар дулкынлануын көчкә тыеп тора. Сабулашы вальсын биергә башта нәкъ менә 9-нчы сыйныф егет кызлары күтәрелде. Бу биюне алар алдан махсус әзерләгән. Күпләре өчен сәхнәгә чыгу булачак имтиханнарны бирүгә караганда да дулкынландыргычрак. Чөнки алар бүген үзләрен укыткан остазлары һәм әти-әниләре каршында иҗади сынау уза. Я, наверное, очень хочу, чтобы они никогда по жизни не сдавались, никогда не трусили, шли вперед к своим намеченным целям, и все желания и мечты всегда сбывались. Я мама Хафизова Рубена, 9 Б класс. Что вы знаете о Рубене? Скромный мальчик. Рубен, скромный мальчик? Вы много о нем не знаете. Әти-әниләр дә бу бәйрәмгә әзерлек белән килгәннәр. Ул кызларына үгет нәсихәтләрен алар шаян видеоклипка әверелдергәннәр иде. Бу кичтә шыгарлы сыйныф укучыларына Әлмәт районы мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская, 1-нче номерлы мәктәп директоры Рәсмия Фәрдиева да хәерле юл теләде. Бәйрәм чәй өстәлләре артында тәмамланды. Рәдифә Нугманова, Германия Малиев, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәнең 6-нчы мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты класслары хәзер шагыйрь, журналист һәм язучы исемнәрен йөртә. Аларга Мәхтүм Мустафин, Дамир Асылов һәм Салах Шарипов исемнәре биреп, кабинетлар янына элмә такталар дәлгәннәр. Әлеге мәктәптә безнең төшерү төркемендә булып кайтты һәм татар теле укытучысы Румия Хафизова белән танышты. Әсхан Гайнетдинов кулы белән ясалган Тукайсыны Бөгелмә авазы газетасының беренче редакторы Мәхтүм Мустафин исемендәге классның түрендә шкафның югары өлешендә торачак. Аны бирегә Мәхтүм Мустафинның тормыш иптәше Әлфия апа Мустафин алып килгән. Аның сынчысын әйткән кебек хәтерлим Әсхан Фасхетдинов. Ул аны бүләк итеп, менә сиңа бүләк дип Хәйдәргә бүләк иткән. Һәм теге Тукай әйтмешле Хидаяны Хидая итеп миңа менә шушы бүләкне китерде. Ул мине олы бүләк итеп сакладым. Һәм бүген аны башкалар да күрсеннәр дип бүген менә шунда. Татар газетасының беренче редакторы исемен йөрткән кабинетта хәзер редактор өстәлендә торган кирәк-яракларда урын алачак. Бу изге Болгар җиреннән алып кайтылган сувенирлар, Татарстан Республикасы билгеләре, флаг һәм акбарс. Алар бөтенесе дә аның өстәлендә тордылар. Аларны ул мотор иттереп артында кайсы елны алып кайткан уларны менә бу изге Болгар җиреннән бәләкәй малае белән бергә, Булатыбыз белән бергә йөри иде ул. Менә шуны алар үзләренең бер даже әтисеннән соңда әле 2004-2005 елларда Булатым баргыч шуларны алып кайтып тулыландырды. Әлфия апа Мустафина әлеге кабинетны оештыручы укытучыга Румия Хафизовага мәктәп җитәкчелегенә рәхмәтләрен белдерәм. Хәзер Бөгелмәнең 6-нчы мәктәбендәге татар теле укыткан 3 кабинет журналистлар, язучылар исемен йөртә. Бу Бөгелмә авазы газетасының беренче редакторы Мәхтүм Мустафин, журналист Дамир Асылов һәм язучы Салах Шарипов исемнәре. Мәхтүм абыйның исемен мәңгеләштерәсем килде. Менә шул максаттан мин генә түгел, татар теле укытучыларына түгел, балалар да белсен дидем. Менә шул максаттан мин татар теле кабинет исемен бирдем. Теге балаларга үткәндә сорыйм, кем ул Мәхтүм Мустафин? Теге күп бит инде журналист та, ул конгресс җитәкчесе. Монда мин бер генә әйберне әйтәм, истә калдырыгыз балалар. Бөгелмә авазын редакторы, беренче редактор, Бөгелмә авазын башлап җибәрүч. Менә шуны истә калдырсыннар дип әйтәсем килде. Бөгелмәнең тарихи исемнәрен мәңгеләштерү эше экспонатлар җыю белән генә тәмамланмаячак. 6-нчы мәктәптә туган якны өйрәнү музеен оештыра башлаганнар. Редактор Мәхтүм Мустафин истәлегенә җыелган экспонатларда киләчәктә биредә урын алачак. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт музыка күлиятендә тагын бер иҗат кичәсе узды. Бу юлы халык музыка уен кораллары бүлеге чыгарылыш курс студентлары үз тамашачылары каршында осталыкларын чарлады. Әлмәт музыка күлиятенең иң төп байлыгы ул инде аның дахи укытучылары һәм биредә белем алган студентлары. 4 ел уку дәврендә әлеге студентлар Әлмәт музыка күлияте сәхнәсендә үзенең осталыкларын чарлый һәм шул вакытта ук үзенең тугры тамашачыларына ия була.
Илүсә Әхмәтова 3-нче номерлы музыка мәктәбен тәмамлаган Әлмәт кызы. Үз юлын музыка белән бәйләргә теләвен укыган чакта ук хәл итә һәм үсеш өчен Фәрид Яруллин исемендәге музыка көллиятын сайлый. 4 ел дәвамында ул тамашачылар каршында каушамый чыгыш ясарга өйрәнеп кенә калмый, ә думбрада уйнау осталыгын югары дәрәҗәдә үстерә. Очень много знаний в области нашей профессии, исполнительство на домбре, в частности мое, также игра в народном оркестре, отрабатывались навыки все 4 года. Илүсә Әхмәтова Ислам Нугманов та музыка юлын сайлый. Ул Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Владимир Еремеев студенты. Бүгенге чыгышын ул остазына багышлый. 4 ел дәвамында конкурсларда катнашып йөрдек. Рухият конкурсында, Казанга феерия аккордеон конкурсында катнаштык. Урыннар алып кайттык. Укуы монда кызык. Тамашачылар каршында чыгыш ясаган тагын бер студент Андрей Волков. Ул гитараны тормыш юлдаш иткән талантлы Нурлат егете. Бу кичтә халык музыка уен кораллары бүлеген нәкъ менә шул студентларны тәкъдим итүе очраклылык түгел. Алар өчесе дә Татнефть хәйрия фонды стипендиаты, күпсанлы региональ һәм халыкара бәйгеләр лауреаты. Я считаю, они сегодня большие молодцы, отыграли хороший концерт, подвели итог своего учебного процесса 4-летнего. Я как преподаватель, конечно, нашла нюансы, над которыми еще нужно поработать. Вот у нас через 2 недели уже будут госэкзамены. Я надеюсь, что мы еще достойнее исполним программу, которую сегодня играли. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Городки уены 3 гасырлык тарихы булган төрле катлам кешеләр үз иткән уен. Аны авыл кешеләре дә, шәһәрлеләр дә уйнаган. Тора-бара ул спорт түренә әйләнгән. Бүген Европа кубогы, дөнья чемпионатлары уза. Әлмәт ветераннар советы да городки уеннан читтә калмаган. Лениногорск һәм Әлмәт районнарының дусларча очрашуында ярышлар шәхси зачетта да командалап та узды. Катнашучылар арасында тәҗрибәле кичкенәдән уйнап үскән өлкән буын вәкилләре дә, соңгы елларда городки уены белән танышкан гына пенсионерлар да булды. Интересно все проходит и организовано. И молодцы игроки, играют хорошо. Вот и наши, и альметьевцы стараются выбить как можно больше городков из города. Городки уены соңгы вакытта яңадан үсеш ала башлаган спорт түренә әверелде. Лаеклы ялдагы кешеләр өчен бу ярышлар дустанә очрашулар уздыру, аралашу, тәҗрибә арттыруга ярдәм. Әлбәттә инде сәламәт тәндә сәламәт акыл икәнне дә онытмаска кирәк. От всех соревнованиях участвую. Что плавание, что теннис, что лыжи, что городки. На всех соревнованиях стараюсь участвовать. И, слава богу, призовые места тоже занимаем. Совет ветеранов хочется, конечно, поблагодарить за то, что такие мероприятия очень много проводят. Шәһәр паркында городки уены мәйданчыгы ачылу, кышта җәйдә уйнау һәм шөгыльләнү әлбәттә нефтчеләр ярдәме белән мөмкин булды. Татнефть наш незаменимый спонсор, помощник, подсказчик. Все в одном лице. Мы, конечно, очень хорошую помощь получаем от них. Мы с ними идем в ногу. Оештыручылар шәһәрләр һәм районнар арасында ярышлар уздырырга планлаштыра. Беренчеләрдән булып Бөгелмә, Ознака, Яршалы һәм Алабуга командалары килер дип көтелә. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Динара Гайнутдинова, сезнең белән сау булашабыз. Исәнмесез булыгыз.